Хиджри елның беренче айы – Мухаррам айы. Һәм бу ай Аллаһ иске алган дүрт харам кылынган айларның берсе. Аллаһ хәзерндә китапта айлар саны 12, җирне һәм күкләрне яраткан көннән бирле ул 12 айдан дүртесе харам кылынган айлар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аңлады алар Зулкагда, Зулхиҗҗа, Мухаррам, Раҗаб айлары. Шулай бу айның бөеклегенен пигамбәрбездин саллаллаһу алейхи ва салам шушы айны бөек Аллаһ исеменә кушып, аны Аллаһ айы Мухаррам дип исемләве. Абу Хурайрадан хабар итерә. Пигамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салам әйтте: "Рамазан айыннан соң булган иң яхшы ураза Аллаһның айы Мухаррам айында. Хан фарз кылган намаздан соң иң яхшы намаз төннең 3нче өлешендә укылган намаз." Аллаһның бу айларда үз-үзегезгә зомны кылмагыз дигән сүзләренә нигезләнеп, пайгамбарыбыз калган харам кылган айларда зомлык кылу тыелганына инанган кебек, шушы буек айда да зомлык кылу харам кылынганына ныклап ишанган. Чыннакта, зомлык һеч кайчан харам кылынган. Һәм Ибн Габба шушы аятка тәфсир бергәнчә, шушы айларда, ягъни 12 айның һәммәсендә дә үз-үзегезгә зомны кылмагыз һәм шуннан соң Роббыбыз шушы 4 айны аерып куйган. Аларны харам айлары дип билгеләгән һәм анда эшләнгән гынохлары өчен язасын арттырган, һәм анда эшләгән изге гамәлләр өчен дә әҗрен арттырган. Мөхәррам айында ураза тоту кешенең үзе тиләп кылган гамәлләрдән иң яхшысы. Һәм Рамазан айыннан соң тотылган уразалардан иң яхшысы. Пәйгамбәрбездән саллаллаһу алейхи ва Фарыз кылынган намазлардан соң нинди намаз иң яхшысы? Хәм Рамазан ае уразасыннан соң нинди ураза иң яхшысы дип сорадылар. Ул фарыз кылынган намазлардан соң иң яхшысы төн уртасында укылган намаз. Хәм Рамазан аенда тутылган уразадан соң иң яхшысы ул Мухаррам айы оразасы" дип әйтте.